матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунагыбыз Татарстан китап нәшриятының генераль директоры Илдар Камил улы Сәгъдәтшин. Һәм беренче сорау итеп, быел әле узмаган булса да, ниндидер нәтиҗәләрне китерсәгез иде. Социаль әһәмияткә ия күпме китап чыгарылачак быел. Һәм алар арасыннан иң әһәмиятләре, иң халык өчен кирәкләре дип кайсыларын атап үзегез әйтер идегез? Безнең инде нәшрияты безнең эшчәнлеге күп кырлы. Китап чыгару, китап нәшр итү эше ул безнең төп эшчәнлегебез, төп эшебез. Быел социаль әһәмияткә ия булган исемлеккә кергән шул әдәби планнан тыш безнең заказ буенча да чыгарган китапларыбыз шактый. Быел инде ел азагына кадәр чыгачак китапларның саны, исемнәр саны 124 әлегә. Һәм барлыгы 188 мең тираж белән чыгарга тиеш алар. Бер шактый өлеше инде 60-тан күбесе чыккан, калганнары ел азагына кадәр чыгып бетәчәк, Алла берсә. Чагыштырып карар өчен узган елгы әдәбият исемлегенә 117 исемлек төзелгән, быел инде 124. Һәм шунысы кызыклы, мәсәлән, шул 124 китап, узган елның 124 китабы социаль әһәмияткә ия булса, аның бу безнең эшчәнлегебезнең, безнең чыгарган китапларның яртысы гына диярлек. Барлыгы 245 исемдә узган ел эчендә безнең китапларыбыз чыкты. Кызык өчен бер генә мисал, әгәр дә ел дәвамында булган ял көннәрен алып атсак, 245 китап бу көн сайын берәр китапчык диярлек дип әйтергә була инде. Көн сайын бер татар китабы чыгуы ул инде начар сан түгел дип уйлыйм мин. Ул яхшы әйбер. Шул исәптән менә иңнәре менә соңгы арада чыккан китапларны без монда күргәзмә шикеллерәк бер стенд оештырдык. Монда шушы соңгы вакытта гына чыккан китапларыбыз инде бүтән ассортимент белән безнең кибетебезгә кереп таныша аласыз. Монда инде соңгы арада чыкканнары. Ел азагы иң төп проектларның инде әдәбият өлкәсендә ел вакыйгасы булырлык басмаларыбыз бар. Алар арасыннан Адлер Тимиргалинның Миллият сүзлеге 3 ел дәвамында чыгарабыз. 3нче ел 1нче том чыкты, былтыр 2нче томы чыкты. Быел ел азагына кадәр 3нче томны чыгарырга уйлыйбыз. Менә ул иң югарыда куелган 2 том. Ел азагына кадәр 3нчесен чыгарырга планлаштырабыз. Шулай ук безнең планга керде инде Галимҗан Ибраһимовның 15 томлыгын чыгару. Аның 5 томы инде быел, Алла бирсә, дөнья күрер дип көтәбез. Шулай да әйтеп үтәсем килә, Нурихан Фаттахның сызгыра торган уклары, Хисам Камаловның Каһәр һәм Миргазиян Юнусның Кыпчак кызы моңарчы басылмаган әсәрләрен нәшр иттек. Абдулла Алиш ике телдә, Габдулла Тукайның Су анасы белән Шүрәлесе айрым китаплар булып чыкты һәм Су анасы белән Шүрәлесе русчасы да, татарчасы да айрым 4 китап иттереп чыгардык һәм бүгенге көндә алар безнең сатуда иң сатыла торган китаплар булып тора. Монда бәлки аның шул иң сатыла торган булуы, аларның бәясе бик арзан булуга да бәлки шуннан да торадыр. Чөнки без аны махсус шулай эшләдек, тиражын зур итеп куйгач, аның бүгенге көндә кибетләрдә бәясе беркем ышанмаслык 70 сум гына. Сыйфатын үзегез тотып карый аласыз, аның кагазьләрен, ниләрен, и шунысын әйтергә кирәк, бу безнең легендар Татарстан китап нәшриятының легендар художнигы, рәссамы Байназар Альменовның элек-электән чыккан шул рәсемнәре белән яңадан чыгарылган китаплар. Һәм бу өлкән буын кешеләребезгә күрсәтсәк, мәсәлән, мин әтиәниемә күрсәтергә яратам инде чыккан китапларны. Бу китаплар, бу рәсемнәр әле алар яшь чакта, үскән чакта, яшь чакта таныш булган шушы рәсемнәр һәм ниндидер ностальгия хисләре дә аларга килә шул китапларны кулларына тоткач.
Шул исәптән тагын без Успенскийның «Крокодил» Гена һәм аның дусларын татарчага тәрҗемә итеп чыгардык. Менә әле киләчәктә Булат Гыйльванов рәсемнәре белән татар халык әкиятләрен чыгарырбыз дип торабыз. Планнар арасында да бик күп планнарыбыз да шактый зур. Мәсәлән, якын киләчәктә менә шушындый бу әле сигнальный экземплярлар гына, менә шундый кнопкалы дип әйтерлек балалар өчен шундый китаплар чыгарырга планлаштырабыз. Бәлки ел азагына кадәр чыгарып та өлгерербез. Әле менә бу кнопкага басып, балалар шуңа балаларның яраткан китап уенчык шикелле проект була инде бу. Алла берсә. Монсын инде яңадан килеп тә төшеп карый алачаксыз. Шулай ук безнең соңгы арада күп кенә сораулар бар. Менә аудио китапларыбыз ник юк. Татарларда бик бу аудио китаплар әле бүгенге көндә бик күп түгел һәм булганнары да автор хукукларын тулысынча каралмаган һәм төрле сайтларда, төрле интернетта, төрле чыганакларда яталар һәм аларның берсе-берсенең дә тикшерә башласаң я форматлары туры килми, я шул юридик мәсьәләләр бар. Без ел азагына кадәр шактый гына аудио китаплар чыгарырга да планлаштырабыз. Инде бу эш башкарыла, хәзер инде студияларда яздырып барабыз һәм быелга алар арасында Фатих Амирхан, Дәрдман, татар халык әкиятләре, Мәҗид Гафури һәм башка аудио китаплар, башка авторларның аудио китаплары булыр дип планлаштырабыз. Менә шул. Менә бу социаль әһәмияткә ия китапларның исемлеге ничек төзелә, шунда аңлатып китсәгез иде, китап ничек барлыкка килә? Бу инде иң беренче чиратта Татарстан китап нәшрияты каршындагы Редсоветның эшчәнлеге. Без ел сайын Татарстан китап нәшриятына 500-дән артык кулъязма керә. Һәм шушы кулъязмаларны без тикшереп, анализлап, рецензияләр биреп, рецензиячеләргә биреп, шулар арасыннан сайлап Редсовет утырышына тәкъдим итәбез. Редсовет инде ул шушы китаплар арасыннан, шушы кулъязмалар арасыннан чыгасы китапларны сайлап тавыш бирә. Редсоветка инде безнең татар халык Тукай премия лауреатлары, Татарстан халык шагыйрьләре, язучылары керә, нәшриятның бүлек җитәкчеләре. Һәм шушы Редсоветта кабул ителгән план, аннары субсидия буларак бүлеп чыгарылган акчага, теге юрганына карап аякны сузып, шунда шушы план килеп төзелә. Һәм аннары соң бу план министрлар кабинеты карары белән раслана. Һәм нәшриятның кибетләре хакында да әйтеп китсәгез иде, менә бу яңа ачылган кибет беренче нәтиҗәләре, күпме китап сатылды? Безнең әйтеп узганча, безнең төп эшчәнлегебез ул китаплар нәшер итү һәм шулай ук китап сату эше дә безнең өчен ят эш түгел. Безнең берничә кибетебез бар һәм шулай ук соңгы елда без тагын да интернет аша сату юнәлешендә эшли башладык. Иң беренче чиратта без бөтен Россия, хәтта дөнья күләмендә иң популяр булган Лабиринт, Библиоглобус, Озон, Литрес һәм Майшоп, бу беренче 5 интернет-ритейлер дип әйтик инде. Шуларда үзебезнең китапларның булдыру буенча эшчәнлек алып бардык һәм бөтен башка менә өлкәләр белән чагыштырганда, башка республикалар, башка регионнардагы нәшриятлар белән чагыштырганда, әле берсенең дә алай ук ул дәрәҗәдә бу интернет мәйданчыкларда китаплары юк. Иң беренче эш итеп без шуның белән горурлана алабыз. Без бу эш белән. Без шулай ук бу безнең tatkniga.ru дигән адрес белән урнашкан үзебезнең сайтта урнашкан китаплардан тыш. Һәм инде безнең бүгенге көндә 800-дән артык оптым сатып алучы, китаплар сатып алучы оешмалар бар. Һәм алардан тыш без инде алар инде үзләре сайлап алалар бездән нинди китап телиләр, нинди китап сатылачак дип шул рәвешчә. Әмма ләкин
Біз барлық яңа китапларыбыз халыққа барып жете алсын үшін шулай любимый книжный, книга плюс китап сәуде шелтерлері білән келішу негізінде айырым өзіміздің китаплар сату полкаларын булдырдық. Андағыз ассортимент білән инде өзіміз ассортиментны өзіміз сайлайбыз, өзіміз қоябыз, ненде китаплар сатылашағын. Бұл шелтерлер бүгінгі күнде Түбән Кама, Урсу, Зәй, Әлмәт, Алабуға, Шистай, Яшыл өзенде бар. Һәм инде біз бүгін түрлі бұл китап сату юнәлешінде түрлі алымнарға, түрлі яңа мүмкінліклерге үйренерге әзір. Мәселен, Питрәште ашылған кибетте, бұл инде айырым бір кибетте шундай китап сату майданчығы болдырылды. Ол любимый книжный да түгел, книга плюс непосредственно бір предприниматель белән түзілген келішу негізінде. Кеңесі бізде келе шулай ук, мәселен, агропаркта біз һәр шимбе якшәмбеде өзіміздің китап сату сәудесін ұйыштырабыз. Шулай ук соңғы 13 августта Гум кибетінде аштық, шәһәребезнең үзәгендә Гум кибетінде. Инде бүген шуны әйтәсе килә, ярты ай эшләсәк кенә дә, инде бүген ул кибеттән кергән табыш чыгымнарны каплады инде. Инде иң сатыла торган китапларга килгәндә, бу инде шул айтып узган Суанасы Шурәле һәм секреты татарской кухни. Шулай Сөембикә альбомы, татар тарихы, Татарстан халыклары әкиятләре дә зур ихтияҗ бараларга да. Укучыларның ихтияҗы ничектер үзгәрәме? Менә еллар белән чагыштырганда әллә лидер шул секреты татарской кулинария каламы? Дөресен әйткәндә, иң беренче сатылган китапларның 70% диярлек ул балалар өчен чыккан китаплар. Шуңа күрә без бу өлкәдә күбрәк китаплар чыгарырга нәшер итәргә тырышабыз. Бу кнопкалы китаплар да шул исәптән шушы ихтияҗны канәгатьләндерү өчен эшләнгән проектлар. Булай тагын чит төбәкләрдә яшәүче татарларга якынаю өчен без менә якын киләчәктә Уральскида булачак күргәзмәдә катнашачакбыз. 5 һәм 5-дән 9 сентябрьгә кадәр Мәскәүдә ВДНХда уза торган иң зур ярминкәләрнең берсендә катнашабыз. Һәм бүгенге мөмкинлектән файдаланып, әгәр дә Мәскәүдә һәм Мәскәү өлкәсе янындарак яшәгән татарларыбыз һәм татар китабын яратып укучыларыбыз булса, алар менә шу 5-дән 5, 6, 7, 8 һәм 9 сентябрьдә без аларны ВДНХда көтеп калабыз. Без 1700-дән артык исемдә китапларны алып барачакбыз Мәскәүгә һәм шунда сату күргәзмә оештырачакбыз. Бу инде күргәзмәгә 25 илдән артык 300 нәшрият арасында бездә булачакбыз, ала бирсә. Һәм безне анда пресс-релизда язып биргән идек, без кайда ниләрен ВДНХның кайсы залында кайда табып буласын. Сез шуны телевидение караучыларына, газета, журналлар укучыларына җиткерсәгез, без бик рәхмәтле булырбыз. Рәхмәт сезнең сорауларыгызга күчәбез. Рәхмәт. Татаринформ беренче сорау, бүген Татарстан китап нәшриятының сайты тест режимында эшли һәм ул кайчан тулы режимда эшли башлаячак? Менә әлеге сайт аркылы сату ничек оештырылган, күпме саталар һәм күпме укыйлар? Беренче сорау. Һәм икенче сорау, сез быел Пушкинның туган көнендә Россиядә беренче велорикша оештырган идегез. Әлеге проект кысаларында шулай күпме китап сатылды? Шуны да әйтсәгез иде, рәхмәт. Безнең булай айырып карау юк. Менә мәсәлән, икенче сораудан башлыйм инде мин. Велорикшадан күпме сатылган китаплар һәм айырым кибетләребездән, кибетләрне анализлыйбыз без. Кайсы кибет күпме сатылган. Велорикшаныкы ул өстәлеп кенә бара. Шуңа күрә мин сезгә гомумән әйтә алам. 2008
елның 2 кварталы ішінде сатылған китаплар барлығы бұл сайт белән бергә 47 000 китап сатылды. Бұл 2018 елның 2 кварталы ішінде сатылған китаплар 47 000 китап. Аннары сайтны тест режимында эшләү дәвам итүе, аның чөнки без һаман сайын кешеләр белән аралашып, һаман сайын сайтны яхшыртабыз һәм киләчәккә безнең анда iOS һәм Android өчен приложениелар ясау карала. Һәм китапханәне, анда китапханәдә урнаштырылган китаплар барысы да бушлай, һәм аны да зурайту бу инде милли китапханә хезмәткәрләре белән берлектә без иске элек чыккан китапларны шунда куярга планлаштырабыз, һәм бу эш качан бетәсен әйтә алмыйм әле мин бүгенге көндә. Бу беренчедән шушы үзебездән дә тора, китапларны булдырып, аларны сканерлап, бу һәрбер китапны өйрәнергә кирәк, һәм качан гел тулыландырып барачакбыз без сайтны, һәм бу эшне иртәгәме, берсе көнгәме бетәчәк дип әйтеп булмый. Сайт һаман сайын гел үзгәреп торачак, һәм яхшы якка үзгәреп торачак дип өмет итәбез. Моны безгә мөрәҗәгать итүләрнең артуы да исбатлый. Рәхмәт сүзләрен язып мөрәҗәгать итүчеләр бар, һәм шул ук вакытта менә сайтны булайрак эшләргә, тигеләйрәк булай эшләсәк яхшырак булмасмы дигән тәкъдимнәр дә керә. Без ул тәкъдимнәргә һәр вакыт шатлык белән кабул итәбез. Мин хәтта чит төбәкләрдә безнең яшәүче милли конгресс, безнең конгресс аша контактларны алып, читтә яшәүче менә татарларыбыз, безнең милләттәшләребезгә хатта юлладым электрон почтасы аша сезнең аларның тәкъдимнәрен, чөнки сайт ул бит күбрәк бөтен дөньяда яшәүче татарлар өчен эшләнгән, аларның тәкъдимнәрен дә җыеп алдык без. Хәтта Америка Кушма Штатларыннан да килгән тәкъдимнәрне шуларны искә алып, сайтны киләчәктә дә яхшыртырбыз, киләчәктә дә яшәтербез дигән өмет белән яшәйбез. Каршы сорау менә бу АКШтан нинди тәкъдим керде, аны безгә әйтә аласызмы? Аны башта мин шул АКШтагы кешедән сорармын да, нарсын сезгә әйтермен. Ярыймы? Ул рөхсәт бирсә. Сорауларыгыз бармы? Алайса, сез әзерләнә торасыз, менә бер сорау бирәсе килгән иде сезгә. Бездә язучылар арасында шундый бер бәхәс тә булып алган иде. Хәзерге вакытта укучылар өчен кызыклы роман язучы юк дигән фикер әйтелгән иде. Менә сезнең китаплар сатудан чыгып, нинди җавап бирер идегез? Сатып алалармы менә безнең романнарны? Соңгы елда чыккан романнар турында сүз бара монда, теге безнең хәзинәбез булырлык әсәрләр турында түгел. Хәзерге язучылар язган әсәрләр турында. Мин шуны әйтәсем килә, безнең китапларыбызга ихтыяҗ юк түгел. Бүгенге көндә складта 2015 елдан да нирәк елга кадәр чыккан китаплар юк диярлек дәрәҗәдә. Менә безнең чыккан китапларыбыз барысы да сатылып бара. Һәм Аллага шөкер, тиражларын да арттырабыз. Арткан тиражлар да сатыла. Инде нинди романнар язылу, язылмау, бу инде күбрәк бәлки язучылар союзына сораудыр. Без бүлеп шигырьме ул, романмы, без заказ биреп эшләтмибез. Без кулъязмалар кабул ителгәннән соң шулар булганнардан сайлап алабыз. Һәм шуны әйтергә кирәк, менә соңгы арада узган елны шигырьләр бик шактый гына чыкты. Быел шигырьләр китабы саны бераз кимеде. Бу инде без үзебездән тормый, безгә кергән кулъязмалардан тора. Һәм менә яңа авторларны атап китә алмасызмы икән, яңа язучыларны, яңа шагыйрьләрне, кемнәрне атап китер идегез? Бармы алар? Җитәрлекме, менә сайлап алырлыкмы күпләр арасыннан? Бардыр инде, но менә монда мин группа поддержки диярлек баш редактор Газнуравый, матур әдәбият бүлеге җитәкчесе, бәлки алар күбрәк әйтерләрдер, чөнки аларга күбрәк наш кулъязмалар белән эшләргә кирәк. Аннары безнең бит басылган, чыккан китапларыбыз ул бөтен язучыларның да китаплары чыккан не түгел, сан түгел, без бер өлешен генә чыгарабыз. Тагын
Бездә Татарстанда булган башка нәшриятларны һәм алар чыгарган китапларны искә тотып әйтсәң, монда инде анализ башкачарак булырга тиеш дип уйлыйм. Без бит үзебезнең күзлектән генә карап әйтә алабыз. Безнең нәшриятта чыккан китаплар турында гына. Тулысынча ул яшь язучылар бар, аны әйтергә кирәк. Язучылар союзы үткән сайын яшь язучыларны союзга кертеп баралар, керә баралар, аларның китаплары чыга бара. Инде исемнәрен әйтсәм, минем алай берсен әйтеп икенчесен әйтмичә үпкәләтәсем дә килми. Бер список иттереп, менә баш редактор сезгә әйтеп бирә ала. Әзерләп бирә алабыз ансында. Менә Кирәк икән. Татарстан китап нәшрияты кебек шушы социаль исемлек белән исемлек төзеп шул китапларны чыгара торган нәшриятлар ул Россиядә кайсы республикаларда бар? Шушы рәвешле барлыгы 4 генә һәм аларны финанслау системасы булдырылган, ул 4 генә регионда бар. Анысы да һәм алар арасында без беренче урында түгел. Иң күп китап сан буенча да, тираж буенча да бүгенге Россия регионнары арасында бүгенге көндә иң беренче урында Саха-Якутия тора. Аларның тиражлары да шактый, һәм дә күрәсең аларның нәшр программасы да шактый саллырактыр. Аннары Башкортстан Республикасын алсак, аларның шушы белгәнебезчә социаль әһәмияткә исемлек төзү финанслау мәсьәләсе аларда безгә караганда 2 тапкыр артык. Шуңа күрә алар безгә караганда 2 тапкыр артык китап та чыгару мөмкинлегенә ия. Шулай ук нидә бар? Чувашиядә андый программа бар. Һәм төрле җирдә ул бу даими рәвештә була торган программа турында әйтәм мин. Башка регионнарда ул кайчак була, берәр елны була, бер елны булмый, шулай төрлечә булганы бар. Бездә Аллага шөкер, менә бездә шушы 3-4 даими рәвештә акча бүленеп китап чыгара торган 3-4 регион арасында исемлегенә керәбез. Россия регионнары арасында менә Татарстан китап нәшриятын күләме буенча нинди урында дип әйтеп була? Монда безне регион белән чагыштырып булмый, чөнки кайбер регионнарда, мәсәлән, 5-10 нәшрият бар. Хәтта безнең Татарстаныбызда да башка нәшриятлар. Без бит Татарстанда татар китабы чыгаручы бердән-бер нәшрият түгел, Аллага шөкер. Бездә башка нәшриятлар да бар. Шуңа күрә башка регион белән чагыштырганда да монда да төрле нәшриятлар бар. Хәтта шушы күрше Башкортстанда да анда китап нәшрияты белән бер рәттән башка нәшриятларда эшләп килә. Һәм кайсы бирләренә 1 елны бирәләр бу субсидияне, икенчесе 2 елны ала. Монда андый регионнары чагыштыру, андый бездә аналитика юк, без теге нәшриятлар арасында бар, менә шуны әйтергә мөмкин. Әмма ләкин ул теге регион ара статистика булып чыкмый. Без шул нәшрият чыгарган китаплар саны белән башка нәшрият белән чагыштырмача әйтә алабыз, но регион белән чагыштырып булмый моны. Регион башкача, бит башка, мәсәлән, шул әйтик бүген Мәгариф вакыт чыгара, татарское детское издательство дигән издательстволар да бар, Акбури чыгара, теге бөтенесен бергә кушып, башка регион нәшриятларында бөтенесен бергә кушып, шул вакытта гына чагыштырып була. Һәм бу статистика кемдә бар микән? Ул бездә юк. Сорауларыгыз бармы? Менә еш кына без социаль челтәрләрдә ишетәбез бит инде шундай берне хәзер укырга китап юк, менә элек бар иде дигән әйбер еш ишетелә. Менә сез нәрсә дип әйтер идегез? Менә сез язучылардан яки укучылардан нәрсә көтәсез үзегез? Менә кызыклы китаплар күбрәк булсын өчен нәрсә кирәк? Нинди шартлар булуы кирәк? Бу беренче андай әйткән кешеләрне беренче иң элек өйләренә кайтып, аларның китап киштәләрендә ничә китап барлыгын карарга кирәк. Мин үзем өйдә китаплар арасында үстем. Һәм шуның белән гел урурланып яшәдем. Әле хәтта без классташлар белән мәктәптә укыган чакта спорлашырдык әле. Кемдә китап күбрәк, кемнең өендә.
Бірсінде менің Роберт Миннулин квартирында болырға тұры келді. Отында шыннапта аларның кіргенде коридорынан китап кештелерінен башланған. Шуңа шаққаттым мен. Неужели бізден, менің үйде болған китаплардан да көбірек китаплы йортлар бар екен шаққаттым. Бар екен. Һәм дә инде менә шуннан тора. Аннарысын элегилектен, бу тәрбиядән дә тора. Китап ярату әти-әнисеннән килгән, ул китап ярату тәрбияләнгән ул кешедә. Һәм элегилектән бит йөзәрчә меңләгән тиражлар белән чыгадыр китаплар. Язучыдан да бай кеше юк гонорар алган вакытында инде. Хәтта гонорарга машина да алып буладыр дип әйтәләр. Бүгенге көндә мин шуны әйтәсем килә. Әгәр дә йөзәр меңләгән тираж белән китап чыга икән, тарала икән, аның гонорары язучыга бүген дә машина алырга җитәр. Шулай бит, менә бу яшерен батырын түгел. Шушы йөзәрчә меңләгән китап таралсын өчен, аны иң беренче итеп яхшы китап нәшер итәргә кирәк. Һәм дә инде халык китап сатып, китап укуы кирәк. Китапка укуга карата аның мөнәсәбәте. Бүген бит кызганычка каршы һаман сайын кими бара менә китап укучылар, китап сөючеләр саны. Әмма ләкин алар шулай ук бар. Аллаһка шөкер. Юк диярлек түгел. Но кими. Менә мин шундый фикер ишеткән бар иде, Ренат Валиуллин әйткән иде шул сүзне һәм шул ук сүзне Зифа Кадырова да әйтә, язучы үзе китапны үзе тәкъдим итәргә тиеш дип. Сез моның белән килешәсезме? Менә үзе дә тәкъдим итәргә тиеш, үзе дә рекламаларга тиеш дип саныйлар. Безнең үзгәртеп кору вакытлары җиткәч, бу мәсьәлә турында мин дә шактый уйладым. Бер караганда язучы кешене бүген замана эшмәкәр булырга да мәҗбүр итә. Бу инде язучының үзеннән дә тора. Безнең язучыларыбыз арасында бу эшмәкәрлеккә күңеле яткан кешеләребез дә бар. Әмма ләкин язучы ул күбрәк иҗат кешесе. Аны китап сатарга мәҗбүр итәргә ярамый. Аның белән башка кеше шөгыльләнергә тиеш. Махсус бу эш белән бу эшкә өйрәнгән, махсус аның өчен укыган кеше. Язучы ул ниндер иҗади башкачарак кеше. Безнең теге күнегелгәнчә менә шу үзгәртеп коручы вакытында берничә һөнәрне бергә кушып, менә шу язучы һөнәре белән китап сату һөнәрен бергә кушып, нәрсәдер барлыкка килер дип көтүебез. Белмим, ул һәр вакытта да, ул һәр бер язучыга туры килми. Бәлки менә сез әйткән язучылар бәлки алар теге китап сатуга аларның күңеле ятадыр. Бит язучы ул язганда, ул теге үз балаң кебек, ул бит һәм син тагын өстәвенә шушы балаңны башка кешеләргә тәкъдим итеп, ул бит сату эше, ул бит анда үпкәләп тә калырга мөмкиннәр алмасалар. Аңа бик каты нервлар да кирәк, бик каты характер да кирәк. Һәр бер язучыда юк. Һәм менә якын араларда киләсе елга сез нинди китапларны чыгарырга кирәк дип саныйсыз? Нинди булса сезнең теге планнарда нинди китапларны көтәргә мөмкин? Нинди тәкъдимнәр бар? Әйтеп китә алмассызмы икән? Без шулай ук әйткәнемчә, менә шушы балалар китапларын үстерүгә, санын арттырырга тырышачакбыз. Һәм дә инде безнең күренекле әдипләребезнең, шәхесләребезнең китапларын бастыруны дәвам итәбез. Әйткәнемчә, инде менә Галимҗан Ибраһимовның 15 томлыгының 5-се быел чыгачак. Батулланың 10 томлыгын Алла бирсә быел чыгарып бетерергә тырышабыз. Разил Абыйвалиевның 7 томлыгын чыгарабыз. Бу томлыклар арасында инде. Шулай ук кеше ихтыяҗына карап без менә социаль челтәрләрдә бик шактый эшчәнлек алып барабыз. Аннан тәкъдимнәр җыябыз. Халыкка нинди китап кирәк, нинди китаплар кызыксындыра, гел нәшә мөрәҗәгатьләр белән мөрәҗәгатьләрне өйрәнеп эш итәбез. Сорауларыгыз булмаса, үзегезнең әйтәсезләрегез булмаса. Тагын шуны әйтәсем килә, безнең 5 сентябрьдә Мәскәүдә күргәзмә
була Мәскәүнең ул халыкара китап күргәзмәсе, андый күргәзмәләр Россиядә, андый дәрәҗәдәге күргәзмәләр икәү генә, икесендә дә без катнашып киләбез. Беренчесе аның июнь айында Мәскәү Кремле каршындагы була торган күргәзмә, икенчесе менә шушы ВДНХда. Аны китап сөючеләр көтеп алалар бу күргәзмәләрне һәм хәтта безгә шалтыратып, теге яки бу китапны сорап мөрәҗәгать итүчеләр бар. Без шушы күргәзмәдә бөтен китап сөючеләребезне күрергә һәм аларны көтәбез, көтеп калабыз. Килегез, рәхим итегез. Шуны әйтәсем килә. Рәхмәт. Рәхмәт.